Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһының рәхмәте вә сәламнәре сезләргә булсын. Ассаламу алейкум, газиз милләт. Хезмәти Коръәниядә тугры аркадашлар. Игътибарыгызга Бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортостан вәкиллеге һәм Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясенең Бөек ислам тәгълиматына багышланган дини иҗтимагый программабызның нәүбәттәге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Димәк, ихлас белән гамәл кылыйк. Без бу дөнья кунаклары. Хөрмәтле тамашачылар, бүген Мөхтәбәр шәхесләребез рубрикасында еллар дәвамында юлыбызны яктыртучы остазыбыз һәм әдип Талгат хәзрәт Таҗетдин Гали җәнәпләре. Санаулы гына кешеләрнең түгел, милләтләрнең һәм өлкәләрнең дә тарихында онытылмас килешүләр һәм уңышларга ирешкән. Ватаныбыз, милләтебез өчен җан атып гомер кичергән баш мөфти, Үзәк Диния нәзаратыбызның рәисе, бәхетле киләчәгебезгә, фазыйләтебезгә имза атачагына инанып гомер кичерәбез. Халкыбызның авыз җәүһәрләрендә, мәкальләрендә әйтелгәнчә, хезмәтенә гашыйклар армас диярәк, аның хезмәт тугрылыгында нәзарәтебез һәм хезмәтләребез якты һәм дәвамлы булачагына инанабыз. Мөкатдәс халкыбызның киләчәге, илебез, ватаныбыз ның кодрәте өчен аның йөрәгендә мәрхәмәт ялкыны балкый. Хөрмәтле инсан мөхтәрәмнәре, сүнмәсен ул кабызган мәхәббәт дип бүген догалар кылмактабыз. Без җаныбыз, тәнебез, рухыбыз, шөгылебез белән остазыбыз һәм әдип Талгат хәзрәт Таҗетдин җәнәпләрен туган көне, юбилее белән хаяты хыял дип бөтен әһли ислам җәмәгатебез исеменнән тәбриклибез. Бөек Болгар дәүләтендә моннан 1100 ел элек бәйрәм итү уңаеннан Уфа мәркәзебез Раббани мәчет шәрифенә нигез ташы салганда остазыбыз Талгат Таҗетдин боерды. Иншаллаһ, бу нурлы мәчет бөтен инсаннарга дәвамлы хезмәт итәр һәм бөтен кешеләрнең бер мәдәни мирасы буларак бу урында иртә-кич Аллаһка мәдхия укылсын, тәсбих әйтелсен дип канатлы нәсихәтләр бирде. Талгат хәзрәт Таҗетдин Гали җәнәпләре ислам байрагын тугры күтәреп килгән газиз милләтебезнең юлын бүген дә яктыртып, өндәп, тугры алып баручы. Нәсихәтләре миллионлаган мөэминнәрнең күңелләрендә олы мәртәбәләр казанган абруйлы дәгъватчы бит ул. Иң азгын залимнәр дә аңа богау сала алмадылар. Янар таулар, лачыннар гына яшәгән кыя биекләрендәге гаярь зат бит ул. Кояш офыкка качып, ай батса да, күкләр ишелеп, таулар урыныннан кузгалса да, ул чигенмәде, дини көрәшеннән ваз кичмәде. Үз гомерендә үз дәверенең иҗтимагый-сәяси мәсьәләләрен иҗадында күтәреп чыккан фикер иясе, шөһрәтле вәгазьче Талгат хәзрәт Таҗетдин Гали җәнәпләре милли мәгарифебез өчен, азатлыгыбыз өчен дә гайрәтле көрәшче сыйфатында бөтен инсаният дөньясы өчен биниһая кадерледер. Үзегезгә мәгълүм, һәр халыкның, һәр милләтләрнең бу дөньяда яшәүнең асыл максаты ул бәхетле булудыр. Димәк, рух гүзәллекләренә ия булу. Бу җәһәттән сезнең игътибарыгызга Талгат хәзрәт Таҗетдин җәнәпләренең исламга хакыйкый караш, исламның әхлакый кадриятләренә багышланган вәгазен тәкъдим итәбез. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи вә бихи нәстәгыйн. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әхлак хакында сүз булса, ул бик мөһим, искиткеч кирәкле бер сыйфат адәм баласына. Бөтен башка дөньядан, ерткычлардан, хайваннардан адәм баласы әхлагы белән аерылып тора. Һәрбер милләтнең үзенең әхлагы бар, гореф-гадәтләре. Аның әһәмияте хакында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, күркәм холык белән, әдәбе белән иманлы кеше көне буена намаз укыганнарның төне буена руза э, төне буена намаз укыганнарның көне буена руза э, тотканнарның дәрәҗәсенә ирешә ди. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә дә «Ва иннәкә ләаля хулукин азим» диде. Я Хабибы Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм, дөреслектә син холыкларның да иң күркәмендә. Иң олысы Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ул нидә? Үзеңнең кадереңне тану һәм башкаларны. Расул Әкрам саллаллаһу алейһи ва сәлләм бигрәк тә тәкәбберлектән тыйды. Тәкәбберлек борын чөеп йөрү генә түгел. Үзеңнән башкаларны ким күрү. Сүз белән дә, эш белән дә. Җә үзеңнең зиһенеңдә генә булса да аларны рәнҗетү. Һәркем синең карашыңнан ук та аны сизә. Күркәм холык кыяфәт өчен генә елмаю түгел. Кешегә матур итеп күренер өчен генә үзеңнең әдәбеңне күрсәтү түгел. Эчеңдә бөтен күңелеңнән ул булырга тиешле. Чөнки бу дөньяда Алла Тәгалә бар итте безне, әзер дөньясына китерде. Искиткеч ямьле дөньясы һәм шушы дөньяга ир-хатыннар иттереп яратып, гаиләләр корып, балалар, оныклар үстереп, Аллаһның бу бөтен галәмне барлык итүеннән, яратуыннан максадын гамәлгә ашыру дигән сүз. Ул вазифабызны үтәү, Аллаһга коллык күрсәтү, ул намаз уку гына, руза тоту гына түгел, хаҗга бару гына түгел, бәлки карый торган булсак, ислам диненең биш рөкенендә фарызларның арасында да иң олылары Аллаһның берлегенә иман, намаз, рузадан соң зәкят килә. Тапкан малыңнан кырыктан бер өлешен нисабка җиткәннән соң фәкыйрь, ятим, мескеннәргә, бигрәк тә үзеңнең туганнарыңнан, авылдашларыңнан, күрше тирәләреңнән, шуларның арасында мохтаҗларга ярдәм итүдән. Хаҗны үтәү, гомереңдә бер тапкыр булса да. Хаҗ ни? Тик Кәгъбәтулланы әйләнеп кайту, Арафат тауларында гына булумы? Юк. Анарда искиткеч олы мәгънә бар хаҗда да. Бөтен җир йөзендә тормыш, гаилә корып, адәм балаларының җир йөзендә үрчеп китеп дәвамы шуннан башланды. Атабыз Адәм алейһиссәлам белән анабыз Хавва гаилә кордылар. Хаҗга баруыбыз да төп йортка кайту. Аларның әдәпләреннән, әхлакларыннан үрнәкне алырга тырышу. Кешеләрнең бер-берсе белән мөгамәлә, эш итү, сөйләшү, кунакка йөрешү, хәл белешү, менә болар бөтенесе әхлакка керә. Тикмәгә генә түгел, менә быелыбызның 1 июлендә референдум үткәрелде илебездә бөтен Русия буенча. Һәм шуларның арасында иң олыларыннан Аллаһның берлегенә иман, гомер-гомердән гасырлар буена безгә килгән рухи, милли әхлакларыбыз борынгы ата-аналарыбыздан, әби-бабаларыбыздан олы мирас дип теркәлде законыбызда хәзер. 103 ел буена Аллаһны инкяр итеп, моральный кодекслар белән генә тормышыбызны чикләргә уйлаган вакытта хәзер бөтен илебездәге халыкның күпчелеге тавыш бирде һәм ул закон булды. Ул тормышыбызның һәр көнендәге, һәр сәгатендәге, һәр минутындагы канун булырга тиешле бездә. Ата-аналарыбыз белә дә, балаларыбыз белә дә, күршеләребез белә дә, хезмәттәшләребез белә дә, дус-ишләребез белә дә, бөтен дөнья белән Күркәм холык, бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезгә игелекне теләү. Бу бөтен изге китапларның Тәүрат, Забур, Инҗил һәм иң соңгысы Коръән Кәримнең өндәве шушы. 124 мең пәйгамбәрләр һәм илчеләрне җибәреп Аллаһ Субхана Тәгалә шушыны ирештерергә вазифа иттереп аларга боерды. Возлюби ближнего дип. Ул ближнего дигән сүз Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм берегез дә чын иманлы булмас, иманыгыз дөрес тә булмас. Үзегезгә сөйгәнне башкаларга сөймичә, теләмичә генә түгел, башкаларга да сөймичә, яратып, сөеп эшлә шушыны. Якыныңдагы дигән сүз туганың гына, балаң гына, атаң гына, кардәшең генә түгел, җир йөзендә бөтенебез атабыз Адәм алейһиссәлам, анабыз Хаввадан. Кем яныңда? Яныңдагы белән килешә алмасаң, якыныңдагы белән уртак тел таба алмасаң, синең төне буена укыган намазларыңнан, көне буена руза тотканнарыңнан ни файда? Алла ризалыгы өчен үтисең икән, Аллаһның бу боерыгын да тотырга тиешле. Шуның өчен Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва саллям ва саллям ад-динун насиха. Дин ул күркәм киңәш. Алла хакы өчен, пәйгамбәре хакы өчен бөтен бәндәләргә изгелекне теләү, тынычлык, иминлектә яшәү ди. Тарткалашу, гайбәтләшүләр, яла бохтаннар ягулар, бер-береңне рәнҗетүләр өчен кыямәт көнендә Алла каршысында һичшиксез җавап булачак. Аллаһ Раббул Иззә әйтә: Җәннәткә керергә тиешле булган җәннәткә кермәс, берәү җәһәннәмгә керә торганның анарда хакы булса ди, аны үтәмичә ди. Җәһәннәмгә керә торганда хөкем ителгәннән соң да бөтен кылган азгынлыклары, бозыклыклары, гөнаһлары белән җәһәннәмгә керергә тиешле була торган булса да, ул да кермәс, җәннәткә керә торганда аның хакы үтәлмичә ди. Хәтта берәүнең яңагына шалтыраткан булсаң да. Сүз генә түгел. Шуның өчен дә Алла каршысында бер-берегездән тигезләп хисабы алыначак дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кисәтә. Шуның өчен дә борын-борыннан инде Аллага шөкер 14 йөз елдан артык иманда, исламда яшәгән ата-бабаларыбызның күркәм гадәтләрен, холыкларын белергә, тормышыбызда гамәлгә ашырырга тырышырга, балаларыбызга да өйрәтергә. Бу дөньяда мал табу өчен генә түгел, көнне берәүнең өстеннән тап-тап китепме генә бар итергә түгел, иң тиешлесе Аллаһны таныту һәм күркәм холыкны өйрәтү. Аллаһ насыйп итсә, менә бу кануныбызга яңа өстәмәләр нәтиҗәсендә өмет итәбез, иншалла, мәктәпләребездә дә, бөтен уку йортларыбызда да имамнар да, батюшкалар да дәресләр биреп, әхлак турында атна саен искләтүләр, дәресләр булыр дип өметләнәбез. Ләкин иң беренче гаиләдә моны башкарырга. Ата-ананың кадер дәрәҗәсе Аллаһдан соң беренче урында. Ва бил валидайни ихсана. Аллаһ Раббыгыз, әллә та'буду илля ияһу, үзеннән башкага коллык күрсәтмәүне боерды һәм ата-аналарыгызга игелек кылуларны диде. Ата-ананың дәрәҗәсе шундый олы булуы да тик тудыру өчен генә түгел, адәм баласы гына түгел. Тереклек дөньясында кәҗә дә, сарык та таба. Аллаһ субхану ва тааля 18-20 ел адәм баласының гомереннән өчтән бер өлешен ата-ананың итәгендә кылды. Шуны форсат иттереп, үзләре мәдрәсә булсын. Үзләре остаз да булсын. Ата-ананың кадеренә тагын остаз дәрәҗәсе дә кушыла һәм Аллаһның боерган вазифасын бу җир йөзендә үтәгән була. Тәнәкәһу тәвәләду тәкәссәру фә инни убаһи бикумул умама дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм никахланышыгыз, өйләнешегез, балаларыгызны дөньяга китереп, атабыз Адәм алейһиссәлам, анабыз Хавваның нәселен дәвам итегез, сезнең ишегез белән, сезнең күркәм холыкларыгыз, әдәпләрегез белән бу җир йөзендә адәм баласы булып яшәвегез белән мин Алла каршысында да данланырмын, ди Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Хөрмәтле вә гыйззәтле тамашачыларыбыз! Әһле ислам галимнәребез тарихны никадәр яхшы белсәң, шул кадәр көчле вә куәтле илаһиятче булырсың дип боералар. Димәк, милләтне аякта тоткан бер көч бар, бер фән, ул тарих гыйлемедер. Ошбу җәүһәрле нәсыйхәтләргә таянып, Тәлгать хәзрәт Таҗетдин җәнаплары ничәмә дистә еллар инде Болгар дәүләтен, аның тарихи урыннарын өйрәнү һәм халкыбызның күңелен юнәлтүгә күп өлеш кертте. Ул баскан эзләргә гөл үсте, халкыбыз аның эзеннән Болгар мәмләкәтебезгә ничәмә еллар инде юнәлде. Шәһри Болгар, йөрәгемнең иң нечкә кыллары телгә килсә дә, шөкерләрем бетмәс сиңа, нигъмәтләреңнең һичберсенә, дип, сезнең игътибарыгызга Ташлар телгә килсә дип исемләнгән нәфис фильм тәкъдим итәбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ташлар телгә килсә. Җирнең кагылган саен кубыла, коела ярчыгы. Катламнары арасыннан тарих чыга, татар чыга. Кемдә кайгы, кемдә хәсрәт, кемдә җанҗал, кемдә ыңгырашулар, кемдә сәбәпсез җәрәхәтләр, кемдә зәһәрле кызыл күзләр. Болгар чорының илаһи сәнгате, канатлы Кыйсаи Йосыф ядкәрен безгә мирас иткән Колгали хәзрәтләре, Безнең тарих сезнең кулда дип бәян итә. Мәгълүмдер ки, иң көчле, иң гадел, рәхимсез һәм усал тәнкыйтьче ул вакыт. Юктыр газаплы, кыен юл, Китапның юлы кадәр. Үлмиләр алар, яшиләр, Йосыфлар, Зөләйхалар. Кыйсаи Йосыф китабында татар халкының бөтен рухы чагыла. Ул сабырлык, тыйнаклык, мәхәббәт, батырлык, тугрылык белән үрелгән. Димәк, дөреслектә, тарих гыйлеме халыкның фикерен ача, явыз халыклардан саклану юлларын күрсәтә. Һәм дә бу дөньяның михнәте дә мәңге тормас, шулай ук рәхәте дә һәрчак булмас, дип хәбәр итә. Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр! Лә илаһа илляллаһ! Бу җәһәттән каберлек әһелләре ниләр сөйли? Борынгы заманнар, алар да менә шулай безнең кебек сулыш алып йөриләр иде җир йөзендә. Алар да бу тормышка һәм дөньяга бәйле иделәр. Кайберәүләренең исемнәре күпләрне уйландырырлык кадәр мөһим иде. Берәүләре бай иде, берәүләре гайрәтле иде. Бер кояш белән җылындылар, бер яңгыр белән туендылар, бер һаваны суладылар. Манаралар, бакчалар, плотиналар, күркәм биналар төзеделәр. Һәр нәрсә һич бетмәячәк кебек иде. Бер көн, көтмәгәндә, кинәт тәкъдир килде башларына. Әҗәл якасыннан тотты аларның. Кемнедер эш өстендә, кемнедер йоклаганда, кемнедер күңел ачканда, кемнедер каты тетрәнгәндә. Бик күпләре артларында бер эз дә калдырмыйча үтте дөньядан. Бер өлешеннән ташлар калды. Кемнекедер җир өстендә, кемнекедер җир астында. Әле дә аларны хәтерләп җырлыйдыр бу ташлар. Күрдем, укыдым да. Йөрәгемә кадалды бер ук. Күзләрем дөньяга килеп кичмешләрне күреп, колакларым ишетте хакыйкатьнең авазын. Бавырыма эләккән кармак тартыла бит кабат-кабат, кальбемне кыра-кыра. Бу җыр монда бетмәс. Хакның хак булганын теләсәң, хак булмаган юк булсын, диләр алар. Күңелендә үч йөреткән милләт бәхетле булып яши алмас. Нәфрәт итми. Бу тарихта тәкъдир кулы белән һәр халыкның җиңгәне дә бар, җиңелгәне дә. Тәкъва милләтләр җиде мәртәбә егылса да, янә торып басар. Явызлар исә егылган җирләрендәге афәттән һәлак булырлар. Ягез әле, Идел Болгарның диңгезенә чумып, күп итеп энҗеләр алыйк гамәл өчен. Барысын да күңелгә салыйк. Шәһри Болгар. Мин үзем дә белмим, ни өчендер бу җаныма көн дә син кирәк. Һәр күзәнәгемнең куәтен иҗади кабындырган ерак бабаларыма мәдхия язам, данлыйм. Син фикер кадәр гүзәл дип, синең илаһыңа саҗда кылам. Синдәге хак тарихны үз тарихым дип таныйм. Әнә шулай. Идел суым ага торсын, зәм-зәм белән Кәүсәр булсын. Шәһри Болгар, күңелем солтаны. Җиләс җилләреңдә ерак әнкәмнең догасы бар. Шадра гөмбәзләргә сыенганнар, нечкә каләм, каләм манаралар. Шәһри Болгар, җиреңне үбеп, дидек догалар гәүһәри, һәм даһи булсын дип сәнәләр җәүһәри. Халкыбызның авыз җәүһәрләрендә кан җыелып таш булмас, кол җыелып баш булмас дигәннәр. Димәк, күрә белгәннәргә инде таң ата. Шәһри Болгар калабыз таш кала, күп калага баш кала. Я Раббым, мөкәммәлдер кылган эшләрең синең. Хикмәтенә акылы җитмәс һич кемнең. Бу фазыйләт вә зәфәр хакына ягез әле шөкер итик, я бер дөнья тутырганчы, я бер күңел тулганчы. Хөрмәтле тамашачылар, кешелек дөньясының күкләрендә Раббани кояш булып балкыган ислам динебезнең шөһрәтле хезмәткәре, баш мөфти Талгат хәзрәт Таҗетдин. Ул ватаныбыз, милләтебез, динебезнең байрагына гашыйк булучылардандыр. Ә гашыйк ул мәхәббәтнең иң югары ноктасыдыр. Без остазыбыз һәм әдип Тәлгать хәзрәт Таҗетдин җәнапләренә тагы да шәрифият, кадер-хөрмәт, гали дәрәҗәләр теләп, гомерендә фазыйләт, өстенлек, зәфәр, җиңүләр казанып яшәүләре дәвамлы булсын һәм яңарып торсын дип бүгенге программабызны тәмамлыйбыз. Сезләргә, Ватаныбыз балаларына гүзәл әхлак, нәселләребез фазыйләтенә догалар кылмактабыз.